Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студиядә Лина Хәсәншина, исәнмесез? Кыскача кайбер вакыйгалар турында. Татарстан нефтчеләре язгы ташкынга әзерләнә. Әлмәт китапханәсендә укучыларны этикетка өйрәтәләр. Бөгелмәдә грек-рим көрәше буенча Идел буе федераль округы беренчелеге. Бу һәм башка яңалыклар турында алга таба карагыз. Соңгы тәүлектә Татарстанда 43 кеше COVID-19 белән авырган, барлык очракларда элемтә аркылы йоктырылган. Бу хакта Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. 19 кеше хастаханәдә, 24-те өйдә дәвалана дип хәбәр ителә. Күпчелек очраклар Казанга туры килә. Анда 25 кеше, Яршаллыда 3 кеше авырган, Яшел Үзәндә 5, Түбән Камада 4, Азнакай, Буа, Кама тамагы, Лаеш, Лениногорск һәм Чистай районнарында бершәр очрак ачыкланган. Татарстан нефтчеләре язгы ташуга әзерләнә. Бу эш яз көне генә түгел, ел дәвамында башкарыла. Без Карабаш гидротехник станциясендә булдык, анда ничек ташуга әзерләнүләрен белдек. Ташуга әзерлек көздән башлана. Водолазлар су асты грунтын тикшергән. Су саклагыч төбен ботаклардан һәм зур булмаган бүрәнәләрдән чистартканнар. Бу аның башка механизмнары эш хәлендә. Җылыта башлагач, плотинада тәүлек әйләнәсе кизү туры алып барылачак. Бүгенге көндә су саклагычта су дәрәҗәсе Балтик диңгезенең су үлчәмнәре буенча 35-95 тәшкил итә. Бу су саклагычта язгы су басыла торган түбән ноктадан 75 см-га биегрәк. 135-2 билгесе булган чиракта яр буе су агызу дәрәҗәсенә кадәр 10 миллион кубны үз иченә ала. 20 миллионга кадәр нормаль терәк дәрәҗәсендә. 20 миллионов до отметки нормального подпорного уровня, который мы поддерживаем в течение летнего периода. Карабаш су саклагычы Татарстанның көньяк-көнчыгышындагы иң зур сулык, ләкин аның бассейнына барлык елга инешләренең дә эрегән боз карлары эләкми. Чөнки ел саен Татнефть компаниясе бөтен территория буенча язгы ташуга каршы чаралар планын эшли. Кыен булган урыннарда эшләү өчен барлык кирәкле техника белән җиһазландырылган авария бригадалары булдырыла. Әлмәт укучыларын үз-үзеңне тоту һәм аралашу сәнгатенә өйрәтәчәкләр. 20 мартта әхлак кеше яшьтән сынау проекты старт алды. Абдулла Тукай исемендәге Үзәк балалар китапханәсендә укуга багышланган бәйрәм чарасы узды. Татнефть компаниясе ярдәме белән үткәрелгән капиталь ремонттан соң үз ишекләрен ачкан Абдулла Тукай исемендәге Үзәк балалар китапханәсендә Әлмәт мәктәп директорлары һәм мөдирләре белән очрашу булды. Белем бирү учреждениеләре җитәкчеләренә хәзер тагын бер мөһим вазифа йөкләнде. Үз укучыларына этикетны өйрәтү, үсеп килүче буынны кызыксындыру ни дәрәҗәдә мөһим икәнлеген җиткерү. Очрашуда Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Светлана Лапцева катнашты. Это очень наполнен, очень такой разносторонний, это яркий, с разными направлениями. Этикет, на самом деле, он состоит, вот коллеги расскажут, из очень-очень многих таких ячеек, которые формируют вот именно картину, большую, яркую, насыщенную взаимоотношения и этичного отношения друг к другу. Когда легко и просто. Этикетка өйрәтү үсеп килүче буынны яңа дәрәҗәгә чыгарырга мөмкинлек бирәчәк. Сер түгел, яшь балалар һәрвакыт җәмгыять йогынтысына тиз бирешә. Еш кына урамда уралашканда норматив булмаган лексиканы кулланучы яшүсмерләр компаниясын яки бөтенләй кичкенә укучыларны очратырга мөмкин. Шулай ук манераларда җәмгыятьтә кабул ителгән тәртип нормаларына туры килми. Этикетны өйрәтеп, балалар акрынлап үз-үзеңне тоту кагыйдәләренә кушылачаклар һәм әйләнә-тирәлеккә уңай йогынты ясый алачаклар. Когда мы запускали этот проект, мы планировали, что это будет не только изучение этикета, это будет правильное отношение к себе, к людям, к жизни, к окружающему миру, к природе. То есть проект направлен не только на изучение правил, самих правил этикета и их применение, но это будет проект более масштабный, поскольку мы живем в мире, в котором человек ежедневно соприкасается с другими людьми, с природой, с вещами и обязан бережно относиться ко всему, что его окружает. Кеше яшьтән этикет проекты әлегә 1 елга исәпләнгән. Анда шәһәр мәктәпләре, яшүсмерләр клублары һәм китапханәләр катнашачак. В рамках проекта мы планируем детей обучать правилам этикета, чтобы дети были более воспитаны, более вежливы, им было легче общаться друг с другом, со сверстниками или уже со взрослыми. Будут затронуты основные блоки по этикету, такие как коммуникативный, гостевой этикет, школьный этикет, обязательно столовый этикет,
правила вот этих этикетов будут проходить дети. Проект стартына багышланган бәйрәм чарасында язучы Вера Хамидуллина булды. Иҗади коллективлар бәйрәм кунакларын матур номерлары белән сөендерде. Көннең икенче яртысында укучылар белән беренче дәрес үткәрелде. Уен формасында балалар бик күп яңалыклар белделәр. Мы в первый раз побывали в этой библиотеке. Нам очень понравилось. Мы узнали много нового в правилах, этикетах. То, что надо здороваться со старшими людьми. Маленькие должны здороваться со старшими первыми. Мальчики должны вначале здороваться с девочками. А ученики должны здороваться с учительницами. Если ты встретишь своего друга и там тебе незнакомый человек, надо тоже поздороваться с незнакомым человеком. Если он будет взрослый, надо говорить на «вы», а если это ваш знакомый старший, то надо уже обращаться на «ты». Мне сильно здесь нравится. Иногда я сюда прихожу и читаю книгу вместе со своими подружками, потому что это интересно и мне это нравится. Ну и этикет, и читать книги. Я буду еще сюда ходить и изучать правила этикета. Это очень познавательно и интересно. Я тоже буду ходить и читать много книг о этикете и о других правилах и другие книги. Мәктәп каникулларында яшь укучыларыбыз бу дәресләргә алдан теркәлү буенча килә алачаклар. Тулырак мәгълүматны 43 31 66, 43 27 93 телефоннары аша алырга мөмкин. 22 март көне беренче балалар музыка мәктәбендә Урсалтауда фестивале үткәрү нәтиҗәләре буенча матбугат конференциясе узды. Конкурс быел 5 еллык юбилеен билгеләп үтә. Очрашу кысаларында фестивальдә катнашучылар янә музыкаль атмосферага чумдылар. Тулырак киләсе сюжетта. Беренче балалар музыка мәктәбендә каникуллар тантаналы вакыйга Рәис Нәгыймов исемендәге Урсалтауда бөтен Россия фестивале нәтиҗәләренә багышланган зур матбугат конференциясе белән башланып китте. Быел анда 803 кеше катнашты. В 2013 году наш фестиваль, он назывался тогда «Козгежлек. Осенняя ягода», приняло участие только 32 человека из 4 городов нашего Юго-Востока. Это Альметьевск, Азнакаево, Лениногорск и Актюба. То на протяжении, вот, как говорится, эволюции нашего конкурса мы видим, что к нам присоединяются новые города, и буквально через несколько лет, уже в течение 5 лет, мы имеем статус всероссийского. В 2013 году, и в ней было очень много направлений. Прежде всего, это был конкурс, конечно, фестиваль. Затем это выпуск сборников песен Раисы Нагимова. Это открытие музея в нашей детской музыкальной школе. И, собственно говоря, мы работаем в этих 3 направлениях. Очрашуда музыка мәктәбе укучылары һәм укытучылары булдылар. Алар танылган авторларның композицияләрен башкардылар. Моннан тыш, балалар Урсалтауда конкурсыннан алган тәэсирләре белән дә уртаклаштылар. Несмотря на это, мы продолжали стараться, верили в победу. И вот, наконец, в 2021 году мы смогли занять 1-е место, чему очень рады. Этому мы хотим поблагодарить нашего педагога Ирину Александровну Собакинских. Это ее труд и наш. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Быел фестивальнең юбилей датасы 5 ел. Шул уңайдан 16 апрельдә 18 сәгатьтә Нефтче мәдәният сараенда масштаблы гала-концерт узачак. Керү ирекле. Урсалтауда фестиваль турында тулырак яңалыклар мәгълүмат программасыннан соң Город день за днем тапшыруында карагыз. Быел ГТО комплексына нигез салынуга 90 ел тула. Истәлекле дата уңаеннан шәһәрнең 4 мәктәбендә кызлар арасында ГТО фестивале үткәрелде. Катнашучыларга үзләренең физик сәләтләрен 6 нормативта күрсәтергә туры килде. Спорт чарасы турында тулырак мәгълүматны безнең киләсе сюжетта карагыз. В этом году мы празднуем такую дату, как 90-летие Всероссийского комплекса ГТО. Поэтому мы решили провести фестиваль на базе 4-й школы. Здесь принимают участие все наши начинающие спортсмены спортивного комплекса «Дивон». Вообще это небольшая традиция. Мы каждый год принимаем нормативы, но такой большой фестиваль в этом году решили 1-й раз провести. Но думаю, что он будет ежегодный. ГТО фестивалендә 9 яшьтән 12 яшькә кадәр булган барлык 3 дәрәҗәдә катнашты.
Медальләр өчен катнашучыларга 5 нормативта көрәшергә туры килде. Сикрүләр, иелүләр, йөгерешләр, пресс һәм отжимание. Бөгелмәгә Идел буе округының 14 төбәгеннән яшүсмерләр җыелды. Алар Пермь, Киров, Ульянов, Самара өлкәләреннән, Башкортстан Республикасыннан. Спортчылар грек-рим көрәше буенча Идел буе федераль округы беренчелегендә катнаша. Бөгелмәлеләр бу ярышта 2 беренче, 2нче һәм 3нче урынга лаек булды. Бөгелмәдә яшүсмерләр арасында грек-рим көрәше буенча Идел буе федераль округы беренчелеге ачылды. Анда 14 төбәктән килгән 400-гә якын көрәшче катнаша. Участвует у нас 14 регионов. Это Приволжский федерального округа, которые все находятся в Приволжском федеральном округе. 370 участников. Состав довольно-таки очень сильный. Здесь идет отбор у нас на первенство России, который состоится 13-20 апреля в городе Уфе. Ярышларга килгән спортчыларны традиция буенча чак-чак белән каршы алдылар. Кунакларны җылы сүзләр белән Бөгелмә шәһәр мэры Ленар Закиров, Татарстан Республикасы спорт көрәше федерациясе президенты Әгъзәм Гобайдуллин, баш хөкемдар Борис Юльтимиров сәламләде. Мы привезли много, 17 человек мы привезли только из Белорецка. А из Башкирии привезли очень много, около 50 человек. Эти соревнования, они отборочные, поэтому мы участвуем часто на таких соревнованиях, потому что отбор будет на первенство России, который будет проходить у нас. Фаил Вафин Әлмәт шәһәреннән грек-рим көрәше белән инде 8нче елын шөгыльләнә. Тәҗрибәсе шактый. Төрле дәрәҗәдәге ярышларда да катнашып өлгергән. В международных соревнованиях 3-м вставал, ЦС России 3-м, на ПФО 5-м, на ЦС России. Проиграл я в 1/4, 4-2, и потом 2 утешения выиграл, и за 3-е призер России попался, 8-0. Ярышлар Факел спорт комплексында оештырылган. 16 яшькәчә булган спортчылар 2 көн дәвамында Идел буе федераль округы беренчелеге өчен көч сынашачак. Спорт комплексында Татарстан спорт көрәше федерациясе ярдәмендә барлык турнирның онлайн трансляциясе бара. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Шушы көннәрдә Әлмәт картиналар галереясында ачылган Иске сәнгать мәктәбенең яңа белән бергә кушылуы менә шушы көннәрдә ачылган күргәзмәнең төп үзенчәлеге. Традицияләр яңалыгы күргәзмәсе Татарстан рәссамнары берлегенең 85 еллыгына багышланган. Галереяда нинди экспонатлар тәкъдим ителгән, алга таба карагыз. Традицияләр яңалыгы дип аталган күргәзмәдә төрле жанрда һәм хәрәкәтләрдәге 133 экспонат тәкъдим ителгән. Бу рәсем генә түгел, скульптурда, декоратив гамәли иҗатта. Тут такой отдельно тематического раздела выставки нету, поскольку каждый член Творческого союза представляет свою работу как бы на суд зрителей, потому что это юбилейное мероприятие, которое как бы отчет такой, потому что вот эта вся выставка по республике у нас покачует и перевезем ее в Москву как отчетную выставку. Поэтому каждый художник должен, на его взгляд, самую лучшую работу свою представить. Күргәзмәнең үзенчәлеге шунда, ул классика һәм яңа карашны үз эченә ала, чөнки анда сынлы сәнгатьнең иң яхшы осталарының гына түгел, бәлки сәнгать югары уку йортларын тәмамлаучыларның яшь талантларының да эшләре тәкъдим ителгән. У меня вот как бы сама моя тема моих работ — это, если уж просто бабушкины хлопоты. Вот этой теме я посвятил целую серию. У меня целая серия есть. Вот. То, что я как бы и собираю вот, бытовые предметы, вот, которыми пользуются наши. И пользовались мои деды. Вот это точно. Это вот этому, ну скажем, ковшу где-то больше 150 лет. Эш авторларының һәм сәнгатьне яратучыларның үзләреннән тыш күргәзмә ачылышына сәнгать белгечләре дә килгән иде. Изумительно по отбору работ, потому что они, значит, представлены очень лаконично, не в огромном переизбытке, а именно каждая работа, заслуживающая особого внимания. И мы это видим. Далее, работы как бы разделяются на какие-то особые группы. Отдельно живопись идет, такая своеобразная. Иногда контраст используется для того, чтобы, например, 3 работы в разном стиле выполнены. Күргәзмәне ачу бик кызыклы булды, чөнки картиналарны, скульптураларны һәм декоратив гамәли иҗатны өйрәнү музыка белән үрелеп барды.
Күргәзмә Әлмәт картиналар галереясында урнашкан һәм март азагына кадәр кунак итәчәк. Шуннан соң ул Татарстанның башка шәһәрләренә дә барачак. Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында бүген 23 мартта 19 сәгать 35 минутта Луч Әлмәт телеканалында төбәктәге хезмәт законнары үтәү турында хезмәт һәм закон дигән тапшыруның беренче чыгарылышын татар телендә карый аласыз.